обещаю, что на следующей встрече я уже буду говорить на татарском. Башкортстанда нече процент татар бар? Сіздің версия, сіз этнограф. 20-15-60. Шен барлықта 35% жоқ. 35 аз деп ойлаймын, 50% татар бар онда. Ничегинде ул шундый менә без барабыз Казанда, яшьләр үзара бит татарча сөйләшмиләр. Сегодня мы здесь собрались не просто так. Мы сейчас являемся блогерами. И наша задача создать мост между блогерами Москвы, между нами, и между татарскими блогерами. Сегодня наша задача была собрать как можно больше самых известных, популярных блогеров. И как я вижу, нам это удалось. Сегодня мы с вами должны познакомиться между собой, открыть диалог, чтобы в любой момент мы могли обменяться с вами мнением, что-то обсудить и так далее. Сегодня мы с вами познакомимся, выпьем чаю, пообщаемся. И я хотел бы сейчас сказать немного о штабе татарской молодежи. Мы сделали прорыв. Наши видео на YouTube сейчас набирают по 10 тысяч просмотров за сутки. Наши подписчики стремительно растут. Наша задача, чтобы молодежь с юных лет начинала интересоваться татарской культурой, чтобы татары говорили на татарском языке. Значит, он да, дальше сізге айтам. Сіз неше ойлайсыз? Татарда элита бармы? Элита бармы? Элита деген бар, ол білесіз, онда бүтін нәрсе керек. Элита. Міне мен сізге айтам, блогерлар. Зор дәрежелі, көп ақшалы кіші татар, әйме. Малайын үйлендіріп, күйеуге береді, қызық болайынды. Ну, үйлендіріп, әйме, ки, например, әйтек, бірер испан хатынын, испан қызына. Бұл элита шулай эшләргә тиешме? Икенче вопрос. Аның кызы бар, кызын бірер Эфиопка бирә. Бұл элитамы? Аңлыйсызмы? Менә элементарный әйберләр монда. И менә шушыны кертмәсәк біз, сіз ничек андары нәрсә турында сөйләнеп утырачакбыз без анда. Менә шулай Йырып йөрергә кирәк. Без белән монда әйтәбез бит, йырып йөрергә. Менә алдарышны алдык та, ул безнеке тарихта булган кергән әкәлесе, аны Җәмил Рахимов язып калдырган. Ул безнең менә хәзер Батыршаны күтәрәбезме? Нигә үзебезнең милли шәрлеге менә тагын сезгә шуны әйтәм, блогерларга әйтәм. Менә бу тарихи турында сөйләмәдегез. Бұлдан тұяра, баланы сырасы. Рахмет, бұл кішіні Google'дан қарағыз, как барса бұл, есімегіз? Әли Набиуллин, Google, Telegram. Yok, olay tuğul. Kondu Dvorik Almakay, ВКонтакте, Instagram Almakay, қарағыз, кірегіз, и оны давай продвигаемыз бұларына. Қадірлі достар, бүгін енді біздің көп темамыз ол Жанисәп, әлбәттә мында бүтән темаларда көтәрелә, ләкин мен Жанисәп турында айтасым килгән. Біздің халық санын алу Жанисәп быелны 2021 жылның апрель айына күшті, чөнки баштагы мәнде октябрь айында үтәргә тиеш, коронавирус аркасыннан күчерделәр. Ләкин күчерсәләр дә безнең проблемалар, татар милләте алдына торган проблемалар бер кайда китмәде, күчермәде дә, һәм безнең һәм җәйге язгы пандемияның әзрәк тегәйдәй куркынычлары, тегәй истериясы әзрәк кәмегәннән соң без бу проблемалар яңадан батып чыкты. Хәзерге көндә карасак инде, менә соңгы Жанисәпләрне карасак, иң күп татарлар яшәгән регионнар ул Татарстан 2 миллион чамасы, Башкортстан миллионнан артык һәм 3-4 урыннардан да Төмән өлкәсе, Ханты-Манси, Чиләбе һәм бүтән яклар. Менә хәзерге көндә Татарстаннан тыш бүтән регионнарны алсак, менә шул күп татарлар яшәгән Башкортстанны алсак та, Себер якларын алсак та, безнең анда бик зур проблемалар баскан. Беренчедән, ул безнең татарларны берничә этник төркемнәргә бүләргә тырышалар. Себер якларын карасак анда Себер татарларны аерым милләт дип, аерым милләт язылырга кирәк, Себер татарларында аерым тел бар дип. В общем, татар милләтешеннән чыгарга кирәк дигән шундый максат куеп политтехнологлар эш алып баралар.
Башкортстанда инде ул элегелектән ул татарларны башкорт дип яздыру проблемасы бар иде, ләкин бу елны именно 2002 елны алган татарларны башкорт дип яздар 2010 елны, ләкин 2021 елның монага караганда да зуррак масштаблары бу татарларны башкорт дип яздыру тора һәм икенче мин мәсьәлә аерыр идем. Менә бу Сибир татар проблемасы да Астрахань татарларын ныгайтып язуда. И Башкортстанда менә бу җанисәптәр бер-берсе белән берләште. Ничек? Без моның эчтәлегенә карасак, без күрәбез, безнең якын республикадагы дип әйтәйек, Минусида Башкортстаннан тугышы белән андагы булган башкорт галимнәре, башкорт җәмәгатьчелекләре татарларны башкорт дип яздыруына түгел, ә менә шул бүтән төбәктәге булган татарларны татар милләтеннән аерылырга тотып йөриләр. Котырталар беренчедән, икенчедән акча белән мәсәлән ярдәм итәләр ныгытып, өченчедән алар аны сәяси яктан бу идеяларны үзләштереп, теге проект формасына китерәләр. Коронавирус шыры һәм изоляция безгә бер нәрсәне күрсәтте. Интернетта татар телле контент һәм төрле татар телле контент бик әз. Менә коронавирус вакытында без шактый назар идә утырдык. Һәм идә утырган вакытта без барыбыздадыр интернетта утыргансыздыр көне буе. Һәм ник үзгәреш татар телле контент һәм сыйфатлы татар телле контент бик әз. Ул контентны безнең өчен бер кем ясап бирмәячәк, шуңа күрә үзебезгә моны омтылырга кирәк, үстерүне омтылырга кирәк. Ягъни төрле юнәлешләрдә татар телендә алып барырга кирәк. Сүз уңаеннан гына бер кичкенә генә үрнәк китерәм, ул бәлки артык зур үрнәк түгел. Мәсәлән, мин йөгерүче, мин йөгерергә яратам һәм йөгерәм, марафоннар йөгерәм, һәм мин йөгерү турында татарча сөйлим интернетта. Ягъни минем мәсәлән Инстаграмда татарлар йөгерә дигән үзенә күрә бер сәхифә бар. Һәм ул сәхифәдә без татарча сөйлибез йөгерү турында. Исәнмесез дуслар, мин штаб татар организациясында пресс-служба җитәкчесе булып эшлим. Штабка килгәнче татар телене беләм дип уйлаган. Монда килгәчтен хәзер кешеләрне тыңлагачтын, аңлыйм, әле өйрәнергә һәм өйрәнергә миңа кирәк. Менә мондай чыгышларны ясау өчен татар телем җитми әле. Шуңа күрә мин русча сөйләрмен, аңлатырга дип телим, шуңа күрә бүген русча алам. Я работаю психологом, переводчиком и вот в пресс-службе штаба татар. Поэтому, наверное, с разных сторон смотрю на жизнь и вижу разные истории. Очень много сегодня было сказано о проблемах, которые существуют в татарском мире, и о том, чего не хватает в мире блогеров, чего не хватает в мире интернета. Я расскажу буквально 3 очень короткие истории, которые очень показательны. 20 лет назад мой одноклассник совершенно серьезно сказал мне в Москве: не говори никому, что я из Ижевска. Еще одна история, причем этот одноклассник был из смешанной семьи, папа татарин, мама русская, и он считал себя русским, только потому, что он не знал татарского языка. Нет нации без языка, это, естественно, вы все понимаете. Поэтому для Андрея не было татарской идентичности, потому что языком он не владел, поэтому он везде записывался, естественно, русским. Мама русская, папа татарин. И целый пласт его родовой истории, его истории культуры, традиций, которые, в принципе, с кровью, с родом его отца пришли в его жизнь, он это просто отрезал. И это, на самом деле, очень плохо, потому что дальше его детям, естественно, не достанется уже практически ничего из этого. А это поддержка, это сила человека в том, насколько он близок с людьми, которые за ним, перед его рождением пришли в этот мир, потому что все это мы несем в себе. Вторая история. Один из моих руководителей, очень видный человек, очень богатый, почти гениальный в плане техники и так далее. Он стеснялся своей деревни, потому что он родом из деревни, абсолютный стопроцентный татарин. Но каждый раз, когда к нему приезжали гости, да это татары, там ничего особенного, да деревенское мышление и так далее, и так далее. Это было ужасно слышать, учитывая то, что из его деревни ушли на войну мальчишки, чьи-то отцы, братья,
И только в его деревне в Великую Отечественную войну 9 человек татар получили Героя Советского Союза. Стесняться этого – это позор. И третья история, которая вообще не связана с нашими российскими реалиями. Как переводчик я очень много ездила. И это удивительно, что в маленькой Бельгии, в маленькой Швейцарии несколько государственных языков. И каждый, кто принадлежит к этим языковым этносам, горды этим, сильны этим и передают это своим детям. У нас много смешанных браков, мы ничего с этим сделать не сможем, мы не можем цепями людей удерживать, которые полюбили друг друга и решили создать семью. Но на самом деле нацию каждого из родителей, каждого из соединяющихся людей в межнациональном браке можно укрепить, всего лишь поделившись своей культурой, своим языком. Все, кого я знаю из иностранцев, англичане, французы, немцы, перемешанные семьи, дети говорят и на одном языке, и на другом языке. Знают культуру и одного народа, и другого народа. Ну потому что это как-то, наверное, в семье всегда пестуется. Это всегда нормально сохранять каждое богатство, которое есть в роду.